Райондашларыбыз махсус хәрби операция зонасындагы егетләребезгә төрлечә ярдәм итәләр. Хәйрия концерты да әлеге ярдәмнең дәвамы иде. Эшлибез дип торучылар күп, Аллага шөкер, материалны гына барлап, әзерләп кенә торырга кирәк. Район уянды, авыллар уянды, кеше уянды. Без бик шат, бик сөенәбез шуның өчен. Аларга бик зур рәхмәт. Видео отзывлар да килә, рәхмәт әйтеп язалар да. Алар инде сөенә. Егетләр рәхмәттән башка сүз әйтмиләр инде безгә. Мәдәният йортына аяк баскан һәр кеше залга узганчы хәйрия тартмасына үзеннән өлеш кертергә ашыкты. Егетләребезне һәр яклап хуплау, аларга ярдәм итүгә районыбызның бар кешесе алынды. Илебез тынычлыгын саклаучыларга теләктәш булучы райондашларыбыз бихисап. Хәйриячелек инде төрле мәгънәдә аңларга була инде. Ә менә бүгенгесе инде бик яхшы. Әлбәттә, кем күпме булдыра ала, шуның хәтле ярдәм итәргә тырышабыз. Без һәрвакыт ярдәм итәргә тырышабыз. Киләчәктә дә шулай итеп районыбыз үзебезнең егетләребезгә, райондашларыбызга ярдәм кулы сузар дип өметтә калабыз. Хәйрия концертында волонтерлар хәрәкәте координаторы, 12 тапкыр махсус хәрби зонага ярдәм илтүче Рүзәл Минһаҗев хөрмәтле кунак буларак катнашты. Ул үзенең уй-хисләре белән безнең белән дә уртаклашты. Халык нык күтәрелде. Мин үз гомеремдә бу кадәр халыктан күтәрелеш сизгәнем юк, күргәнем юк. Егетләргә кирәк әйбер шулкадәр тиз җыелды. Тыл көчле булганда фронт та көчле. Халкым, рәхмәт сиңа. Кайбер районнар интегәләр. Илтергә халык әйбәт җыя, илтергә кешеләр юк. Ә кайберләренең илтергә егетләр бар, ләкин халык уянмаган. Ә менә безнең районда, әлхәмдүлилләһ, икесе дә яхшы эшли, бер-беребезне аңлап эшлибез. Рәхмәт сиңа, халкым. Концертта махсус хәрби зонада булган егетләребезнең әти-әниләре, гаиләләре хөрмәтле кунак булдылар. Шулай ук бүгенге көндә ялда булган өч егетебез дә концертны тамаша кылдылар. Сәхнәгә күтәрелгән район башлыгы Альберт Хуҗин үз мөрәҗәгатендә егетләребезнең махсус хәрби операциягә озатуга нәкъ бер ел тулуын билгеләп үтте. Менә бу һәрбер безнең булган ярдәмебез, бөтен район берләште. Кемдер токмач кисә, кемдер бәрәңге белән кишер киптерә, кемдер җылы киемнәр алып килә, кемдер акчалата ярдәм бирә, кемдер төяшергә булыша, кемдер акчалата ярдәм итә. Эшмәкәрләребез дә монда, бик зур рәхмәт әйтәсем килә аларга да, бер кеше дә читтә калмады. Ул шулай ук бер төркем волонтерларга рәхмәт хатлары тапшырды, ихтирам сүзләрен җиткерде. Концерт район мәдәният йорты үзешчәннәренең чыгышлары белән үрелеп барды. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.